вакыты студияда Минле Сәнгалиева исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Біздер ихтирам вә хөрмәт. Шафат Фахразовичтан күчтәнеш. Әлмәтнең журналист ветераннарына бүләкләштеләр. Мы дали большой старт для площадки, большую планку. Аулак инклюзион студиясендә яңа ел белән котлыйлар. Я хочу спасать. Кечкенә хыяллар артында зур максатларга илткән юл ата. Нәни Әлмәтнең зур сәяхәте. Әлмәттә район һәм шәһәр советлары депутатларының 24-нче уртак сессиясе торышы узды. Көн тәртибендә 16 проект каралды. Аларның барысы буенча да алдарак даими комиссияләр утырышларында фикер алышулар узган иде инде. Әлмәт районы бюджетына үзгәрешләр кертү мәсьәләләре буенча финанс бюджет палатасы рәисе Зөлфия Шәйдуллина чыгыш ясады. Район советы аппараты җитәкчесе Роза Афлатунова районының мактаулы гражданины турындагы нигезмәдәге үзгәрешләр турында хәбәр итте. Сессия ахырында район башлыгы Тимур Нагуманов депутатлар корпусына башкарылган эшләре өчен рәхмәт белдерде һәм коллегаларыннан теләкләр чыршысы хәйрия акциясендә катнашуларын сорады. Быел Татарстан журналистларының берлегенең Әлмәт бүлеге оешуга 55 ел тулды. Әлеге иҗтимагый оешмага 1967 елның 24 декабрендә нигез салына. Аның барлыкка килүе белән без Знамя труда газетасы мөхәррире Владимир Ларин һәм Республика радиосы корреспонденты Габдрахман Маннаповка рәхмәтле. Соңрак аның сафларын Герман Крылов, Барый Вафин, Иван Винокуров, Эсхат Салахов, Клара Васюхина, Изаил һәм Марсель Зариповлар, Дмитрий Матвеев һәм башкалар тулыландыра. Рәдифә Нигманова дәвам итә. 55 ел актив эшчәнлек дәверендә Татарстан журналистлар союзының Әлмәт бүлеге әгъзалары үзләренең актив позициясе белән башкалардан аерылып торды. Безнең иҗтимагый оешма республика лидерлары дисәк тә ялгыш булмас. 55 еллык юбилей уңаеннан журналистлар белән очрашу барышында бу хакта сөйләшми калмадык. Яңа ел бәйрәменә бәйле ыгы-зыгы арасында кыска вакыт очрашуның сәбәбе масса күләм мәгълүмат чаралары үсешенә лаеклы өлеш керткән каләм осталарына Татарстан президентының нефть сәнәгате мәсьәләләре буенча ярдәмчесе Шәфәгать Тахаудиновның күчтәнәчләрен тапшырып булды. Бездән ихтирам вә хөрмәт. Шафат Фахразовичтан күчтәнәш Лидия Рахимовна Старшинина күбрәк мәдәният өлкәсендә билгеле шәхес булса да, район газеталары белән актив хезмәттәшлеге өчен аны 2003 елда журналистлар берлегенә кабул итәләр. Шуннан бирле ул безнең оешманың актив шәхесе. Бәйрәм алдыннан килгән кунакларга һәм ветераннарны онытмаучы җитәкчеләргә ул рәхмәтен җиткерергә ашыга. Журналистскую братью с большим юбилеем. И, естественно, желаю всего самых главных творческих успехов. И благодарю просто наше руководство Альметьевской нашей организации за такую заботу и внимание о ветеранах журналистики. Эш белән эш арасында күрешергә вакыт табучылар арасында Наилә Ганиева да бар. Аны күпләребез үзара Әлмәт энциклопедиясе дип йөртәбез. Төбәгебезнең тарихи ел язмаларын булдырган Наилә Мөҗәһитовна бүгән әйдә борычы каләм остасы гына түгел, журналистларның остазы да. Үткәнен белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Кызганычка каршы менә бүгенге көндә һәркем кайбер кешеләр тарихны үзләре эшли башлаган чордан гына беләләр. Безнең үткәнебез дә бик бай. Тарихыбыз искиткеч, шуңа күрә аларны да белергә кирәк. Әлмәт журналистларының традицияләре күп төрле, шуларның иң кызыклысы даими очрашулар. Рәсми төстә 55 еллык юбилей чаралары әле билгеләп үтелмәгән. Шуңа күрә бу темага без кабат кайтачакбыз. Рәдифә Нигманова, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләргә физик һәм рухи үсеш өчен бүген барлык мөмкинлекләр дә тудырылган. Үзеңне кулга алып башлагына, өстәвенә ул мәйданчыклар ылысын да, кешесен дә тигез кабул итә. Шундый яңа мәйданчыкларның берсе Әлмәт иҗтимагый үзәгендә Татнефть компаниясе ярдәмендә көзен булдырылды. Аулак исеме астында билгеле лаборатория, шәһәрлеләр театры һәм инклюзион форматта эшләп килә. Әлмәтлеләрнең театр лабораториясе рәсми төстә Әлмәттә көзен эшли башлады. Шул арада теләге булган һәркем берләшеп 4 проектны тормышка ашырды. Бүген Әлмәт иҗтимагый үзәгендә барлык проектта катнашучылар бер мәйданчыкка җыелды. Шулай иттереп, оештыручылар барысына да көтелмәгән сюрприз әзерли. Кагыйдә буларак шәһәрлеләр театры ул ниндидер билгеле бер сценарий буенча эшли торган проект түгел. Биредә кемдер үз фикерен туплый, икенчеләре аны бүлешә, өченчеләре яңа дуслар, фикердәшләр табыны максат итеп тә килә ала. Инклюзион мәктәп булгач, ул физик мөмкинлекләре шикле кешеләрне дә җәмгыятькә яраклаштыруны максат итә. Булар барысы да калабызда Татнефть хәйрия фонды ярдәмендә мөмкин булды.
Дали большой старт для площадки. Без үзебезгә югары планкалар куйды, хәзер шуны тормышка ашыруда эшлибез. Инклюзион мәктәптә без 3 педагог, актерлык осталыгы, сөйләм теле һәм пластика буенча белгечләр һәм шул 4 проектны куйган бер куратор эшлибез. Педагог по актерскому мастерству, педагог по пластическому мастерству и педагог по речи. И один куратор, который проводил вот все 4 лаборатории. Узып баручы елга йомгак ясауны максат иткән бу кичәдә иң беренче лаборатория катнашучылардан башлап, аулак ачылганнан бирле 4 проектта эшләгән әлмәтләр чакырылган иде. Биредә барысына да үз роле табылды. Кемдер тамашачы, кемдер үзәктәге герой булып барады. Иң кызыгы, таныш һәм таныш булмаган кешеләр бер-берләренә тылсымлы бәйрәм бүләк итте. Моннан тыш, очрашу азагында иң актив катнашучыларга социаль театрны үстерүдә керткән эшләре өчен Татнефть хәйрия фондының рәхмәт хатларын тапшырдылар. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, Ранил Гыйлметдинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа ел ул хәтта олыларда могҗизаларга ышана башлый торган бәйрәм. Чыршыларда утлар кабынганда теләкләр үтәлә торган чор. Бер кешедә, бигрәк тә бала, бу искиткеч көннәрдә игътибарсыз калырга тиеш түгел. Киләсе сюжетта без 7 яшьлек Әлмәтленең хыялының үтәлеше турында сөйләшәчәкбез. Бу Константин Князев, аңа 7 яшь, әле бәләкәй генә булса да, ул инде үскәч кем булачагын төгәл белә. Я хочу спасать. Бу хыял гына түгел, ул булачак һөнәре турында бик күп белә. Кыш бабайдан да бу елны үз күзләре белән заманча янгын сүндерү депосының кухнясы ничек оештырылуын күрү турында сорый. Әнисе сүзләренчә, Константин моның турында 3 яшьтән хыяллана. Любит он мультик смотреть «Щенячий патруль», там как раз вот пожарная машина. Также вот когда с папой вот они ездили по дороге, то есть вот спасательно, он видит пожарная машина, он знает, что всегда, когда они едут с маячками, уступать надо. Поэтому, ну не знаю, вот вроде спасателей у нас пожарных нет, но вот он хочет. Гади әлмәтләргә янгын депосына керү әлбәттә мөмкин түгел. Князевлар гаиләсе янгын техникасының бөтен арсеналын теләкләр чыршысы акциясе ярдәмендә күрә алды. Аларга диспетчер өлешендә чакыруларны ничек кабул итүләрен һәм тревога буенча дежур каравыл җибәрүләрен күрсәттеләр. Константин шулай ук янгын сүндерүчеләрнең көн тәртибе, аларның техникасы һәм җиһазлары белән танышты. Серия 115-5 учебная тревога. Малай шулай ук янгын сүндерү формасын киеп карый алды. Аңа истәлеккә уенчык янгын сүндерү машинасы да бүләк иттеләр. Шулай итеп, берничә сагать эчендә бер кичкенә кеше бәхетле булды. Очень рада, что в день спасателей, в их непрофессиональный праздник, сбылась мечта моего сына. Оля Байрамалова, Диана Юдина, Дамир Курбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Озна кайдада мөмкинчелекләре шикле балалар өчен яңа ел бәйрәмнәре оештырылды. Әлеге чарада балалар белән бергә аларның әниләре дә катнашты. Чарада котлаулар, бүләкләр, күңелле сюрпризлар күп булды. Бу хакта тулырак алдагы видео язмада. Яңа ел һәркем өчен дә көтеп алынган тылсымлы бәйрәм. Бигрәк тә балалар кыш бабайдан бүләк көтә. Район һәм шәһәр мәдәният йортында инвалид балалар өчен оештырылган чыршы бәйрәмендә муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин да катнашты. Мен сезне барыгызны да шушы якынлашып килүче яңа ел белән тәбрик итәм. Исән сау булырга, бергә булырга, бер-беребезне хөрмәт итеп, матур итеп яшәргә язсын. Бүгенге көндә Азнакай муниципаль районында 3700-дән артык инвалид яши. Шуның 265-се балалар. Алар һәммәсе дә игътибарга мохтаҗ. Моннан алда физик мөмкинлекләре шикле балалар өчен бәйрәм алды тамашасы Акчишмә кафесында узган иде. Лейла Карамова бу бәйрәмне оештыручы. Аның турында күп җылы рәхмәт сүзләре яңгырады. Санаторийда кешеләргә концертлар ясап, шунда җыелган акчаларга менә шушындай булган инвалидларга, тагын күпмедер инвалидларга ел сайын чәй ясый. Бәйрәмдә физик мөмкинлекләре шикле балалар өчен җырлы, уенлы тамаша оештырылды. Сюрприз булып кергән Ак Йомшак районы алар аеруча яратты. Бары үз изгелекләре үзләренә кайтсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Киләсе яңа ел һәркемгә дә менә шундый күтәренке кәеф алып килсен. Балаларның теләге кабул булсын. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгенге менә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Алия Бәйрәмалова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.